Поздравляю вас с Новым годом. Желаю вам здоровья, благополучия, поднятого настроения, счастья и радости. Чтобы все беды обходили стороной, а вокруг были исключительно искренние улыбки и верные друзья. С Новым годом! Без сизни яңа ел белән котлыйбыз. Сизге сәламәтлек, тынышлык, күтәренке, кайер, бәхет һәм шатлык телибез. Бәтен белә кызалар, читләп уссын, ә тирә-якта тик чын күнелдән йылмаюлар һәм тугры дуслар гына булсын. Яңа ел белән! Happy New Year! We wish you health, prosperity, high spirits, happiness and joy. That all troubles were avoided and around there were only sincere smiles and true friends. Happy New Year!